Selam Maşa. Selam kızlar, ne hal? Yarısı. Qaraylı. Biz yol günü Katya bilen konsertga boramiz. Neydi konsert? Onda nerse bulaşaq? Ул консерваториянын окуучулар үчүн әзерләгән махсус концерты. Анда төрле жанрлар булачак. Жыр да, бию да, инструменталь музыка да, пианино да, гитара да уйныйлар. Klasikada bulaşaq. Opera, orkestр. Ә син күрдеңме Алсу? Оркестр быел бик кызык номер ясаган. Анда рэп укыйлар. А музыкасын оркестр уйный, а кушымтасын опера шешесі җырлый. Уху, кызык. Әйе, әйбәт эксперимент, ләкин барып чыкмаска да мөмкин. Бик төрле жанрлар бит. İkinci яктан рэпта еш кушымтаны берәр нечкә кыз тавышы белән җырлыйлар. Бәлки опера тавышы белән кызыграк килеп чыгар. Белмим инде. Программада әле популяр фильм саундтрекларын уйныйлар, оркестр белән. Шулаймы? Интерстеллардан уйнамыйлармы? Анда орган белән уйнала торган саундтрек. Интерстеллар минем иң яраткан фильм. Без нәрсәдән башлаган дик әле? Маша, сине чакырайдык бит. Барасыңмы? Нәрсе әйтим инде кызлар? Мин рэп, шмэп, популяр музыканы бик яратмыйм инде. Әмма классиканы әлбәттә яратам. Әгәр дә шул кадәр кыстысыз икән, барам. Һичшиксез барам. Әйбәт, шимбә көнне сәгать 6-да башлана. Ярар? Әйдәгез. Маша, шәхси сорау бирсәм буламы? Иер. Ничек син рэпны яратмыйсың? Белмим, ул минем өчен дөрестәләр. Сүзләре вакыт күптер. Кызык, бик кызык.